Шибер кыз Диана Таждинова. Сен эпатаж года малай. Ничек шулай эпатаж года булдың син, ә? Бүген мин сине танымадым. Исәмесез дуслар. Менә шулай тырышабыз инде. Тырышасыңмы? Әйе. О син бүген күлмәкләр, малай, мин синең йөзеңә карыйммы, күкрәгеңме, кая карыйм? Кая карыйм, кая? Ни ди минем нинди шәш. Ак төсле блондинкадан кызыл төскә буяндым әле менә. Шундай шибер кызның бер 20 җегете артыннан йөридер инде, шулаймы? Жиридер инде, но я не поддаюсь, не отвечаю взаимно. Не отвечаешь? Хәзерге вакытта минем карьера беренче урында. Менә шулай. Карьера? Әйе. Син кияүгә чыкмаган әле, шулаймы? Юк, юк. Егетләрең дә юк. Егетләрнең ухажерлар бар инде, егетләрем. Кемнәр ухажерлар? Кемнәр ухаживать итә сине? О, малай, Диана Таждиновның аяклары. Ухаживать итә артыңнан, ухажер нәрсә инде бу? Бүген килеп алалар, китереп куялар, ресторанга алып китәләрме? Юк, мине килеп ала минем водитель. Мин водитель белән йөрим, ул мине алып китә. Водитель? Син кайда эшлисең, водитель булырлык? Ну, менә эшлим инде. Концертлар, банкетлар куеп. Яратам мин менә шундый. Всплеск эмоций. Водительне тотырга бит яңа Юк, суммалар инде яман акчалар. түгел, так кажется. Яман түгел. Юк, водительләргә акчалар ниләр кирәк? Водительгә түләргә кирәк бит инде. Син шулай бай кызмы бу? Табабыз инде, табабыз. Аллага шөкер, әтиләр, әниләр бар. Аллага шөкер. Үзебез эшлибез, шуңа күрә табабыз инде акчаны. Әтиеңнән син ничек тәрбияләде гомумән әтиең? Белән әни самган миңа талант бирделәр, тавыш бирделәр. Шулаймы? Йөземне бирделәр, әйе. Фигураны бирделәр. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Әти инде мине җырларга өйрәтте инде кечкенә вакыттан инде. Ә мине тормышта бит төрле хәлләр була, авыр минутлар, шулай бит Диана. Шул вакытта син ничек чыгасың ул вакытта? Әтиеңнең шуңа өйрәттеме, син әйттеме менә? Нык кеше булып калыр өчен нык кешеме син Диана? Ой, мин бик эмоциональ кеше. Мин башта 100 мәртәбә җылыйм, 100 мәртәбә акырышам, кинашам, аннары гына успокаиваюсь. Менә белмим, менә әлдә үз-үземне тиге өйрәнмәдем, әле тиге спокойно реагировать. Шуңа күрә мин бик эмоциональ. Шуңа күрә шундый яркидер инде, шуңа күрә. Син дә җылыйсыңмы? Мин син җылый торган кыз дип уйламадым, мин сине усал. Бик күп кеше шулай уйлый, на самом деле внешняя оболочка ул инде внешняя. Синең внешняя шулай оболочка гына, шулай бит? Әйе.